Süt nişe sum eken hadi. 90 so'm Vesile apa. Bulgan. Yaxshi. Qara yüz itmegenlere. Социаль хезмәткәр Василия Шакирҗановның шаяруы түгел бу шок катуы. Аңа кибеткә еш йөрергә туры килә. Товарны алып кайткач әбиләргә хисап тотасы бар. Кеше күп алгач арттыралардыр инде. Пенсионерларга үзегез беләсез. Бәяләр кесәгә әзрәк бәрә. Лаиш районының Кече Елга авылында халык ябырылып әйбер җыймаса да кибет юлыннан өзелми. Аңа карап кытлык та юк. Onun ярмасын алып кайтып торалар. Әмма 62 сум булган шикәр хәзер 90, 90 булган карабыда 128, күп булмаса да сыек майда арткан 125-150 сум тора. Поставщиклар китерә инде, аларның да бәяләре арта. Үзебез алып кайтканда әзрәк процент стәлә инде, ул да бензин шутлана инде, транспорт хезмәт итүе. Халык үзе күтәрәдер инде ул бәяне гавга белән тизрәк продуктларны алып калыйк тик. Менә базаларда да күп итеп товар тиюче газельләр, машиналар күп. Шуңа күрә теге халык ала дигән сүз бит инде. Шуның белән бәлки кемдер файдалана да инде, шуннан килеп чыгадыр инде. Бу хәлне ясалма тудырылган ажиотаж дип атадылар инде. Кемдер килеп чыккан хәлдән файдаланып калырга ашыга. Бар. Монысы Алексеевск районында Татарстан кулланучылар җәмгыятенә караган 37 кибет бар. Товарларның 3тән бире райпо системасында җитештерелә. Запасда алмыйлар, күбрәк дә алмадылар. Ну, күбесе 5 кило инде. Товарлар җитәрлек күләмдә, әмма билгеле бер кыенлыклар бар. Mümkün tam назад безнең поставщиклар товарны под реализация дип әйтәбез бит инде, шулай бирәйләр, хәзер уже 100% предоплата сорыйлар. Шуңа күрә товарны ничек алып кайтабыз, шулай алып кайтабыз, кайбер товарны группаларга бәяләр артты. Шикәр күмен без үзебезнең кибетләрдә 60 сумнан саттык. Бүгенге көндә кайбер кибетләрдә, значит, шикәр күме юк дип әйтәм, чөнки оптовый базаларда, складларда сатып алу бәясе, значит, 76 сумга менде. Күп кенә складларда аны пока бирмиләр. Нәрсәдер көтәләр дип әйтәбез бит инде. Ни өчен сатмыйлар, бәя артуын көтәләрме? Бу фактларда монополиягә каршы көрәш хезмәтенә тикшерер өчен сәбәп була ала. Көнбагыш майларын, оннар, менә безнең кырбалар зур капчык белән ала башладылар. Президент кушуы буенча республикада 2 комиссия оешты, берсе азык-төлек, икенчесе башка төр товарлар буенча. Сәүдә нокталарын тәэмин итү ничек оештырылганын, товарларның бәясен күзәтеп торалар. Ихтыяҗ артты, сорау зур, киштәләр тулы. Кайберсе юк икән, бу вакытлыча күренеш. Кайтарып, куеп өлгерә алмыйлар ди шул ук комиссия вәкилләре. Әмма бәяләрнең төрле кибеттә төрле булуына нәрсә сәбәпче? 90 сумга менгән банан чит илдән кайтса да, кәбестәсе шикәр шигендере үзебездә үсә бит. Бәяләр артмыйча булмый, чөнки бүгенге көндә безнең границалар ябылды. Кайсы бер ингредиент бар, кирәкле продукция бар, ипинең составляющийлары, сөтнең кайсы бер әйберләре, шул пленканы алсаң, бәясе артты ипинең, шул дрожжаларны алсаң, бәяләре һәйбер арта. Но ипинең бәясе арттырмас өчен безнең бюджетта президент кушуы буенча 300 миллион акча планлаштырылган. Манго белән ананасы булмаса да инде калганнары үзебездә үстергән бөтен продукцияларын безнең җиләк-җимешләр алар да безнең кайтачак. Үзбекстан, Азербайҗан бу продукциялар бит безгә кереп тора. Никаких причин. Ажиотаж өчен бәя артыр дип уйлар өчен бернинди нигез юк, чөнки шул ук карабдай шикәрдә импортның өлеше юк диярлек. Долларга бәйле түгел. Шул кабына кагылса гына товар бар, ул үзебездә җитештерелгән. Монополиягә каршы федераль хезмәт зур сәүдә шелтәрләре белән әле гыйнвар аенда ук уртак килешүгә килде. Бәяләрне 5, кайбер очракта 10%-тан арттырмау буенча, әгәр сез федераль кибеткә барсагыз, анда шикәр хакы 57-58 сум икәнен күрәсез. Хаклар бәйдән ычкынмасын өчен шикәр заводлары да аны билгеле бер бәядән җибәрә. Ләкин ни өчен бәя арта соң? Җитештерүчедән кибет кишәсенә барып җиткәнче нәрсә үзгәрә? Әйтик, моңарчы һәр арадашы товарга үз бәясен өсти. Хәзер алар шушы коэффициентны кисәк арттыра. Ел борын узганчы ул шактый зур суммага җыелып өлгерә. Уфаз җитештерүчеләрне дә, товар китерүчеләрне дә тикшерә башлады. Кайнар линия эшли. 2 көн дигәндә 77 мөрәҗәгать алганнар. Шуның күпчелеге азык-төлек бәяләре, балалар ризыгы буенча 20ләбе азык-төлек булмаган товарларга кагыла. Приняты ряд мер по... Шикәр хымы буенча чара күрелде инде. Аны Россиядә җитештерүче заводларга мәгълүмати хатлар юлланды. Анда бу товарның кибет киштәләреннән бетүенә һәм бәясе нигезсез арттыруга юл куелмаска тиешлеге турында искәртелә. Бәя артуга бүгенге ажиотаж да сәбәпче. Шушы хәлдән кайберәүләр файдаланып калырга тырыша ди икътисад белгече Фәнис Хусаинов. Бәя арту иң төп сәбәбе ул спекуляция инде. Без бит инде базарда яшибез. Димәк инде сатып алучы булгач, сатучы сата инде. Безнең инде бу бәяләр үсү туктаячак. Менә кешеләр әзер тынычлангач, аласын алып бетергәч дип әйтик инде. Азык-төлек экспортерлары аларда бүгенге көндә чит илгә бик сата алмыйлар. Мәсәлән, шул будайны, шул
кара будай дип әйтик инде, шул ук менә шул азык-төлек продукциясын. Димәк, ул азык-төлек продукциясы безнең ичке рынокка да, безнең ичке базарга да керәчәк. Монополиягә каршы федераль хезмәт илдәге товарларга бәя куюны яңача анализларга җыена. Ичке базардагы сорау һәм тәкъдим шулай кулланучы мөмкинлекләренә өстенлек биреләчәк. Чөнки дөнья базарындагы бәяләргә карап эш итү хакның нигезсез артуына китерә. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.